Талкан дигән ашамлыкты башкортлар борындан яхшы белә. Бүген дә талкан күптәрнең яраткан ризыгы. Баймак районы Әбделкәрим авылында яшәгән Түнгәүр ыруы башкортлары ла талканһыз тормай. Бұл ағас құрған жылғаның бойдайы. Сипаты суның әйбет, оның топырағы қара, онда оңдырыслы еген өсе, басқа ердегі түгіл, сул. Солай бойдайы. Соның үшін мен анан 4 тұқ алып қалғанмын, 4-5 жылылық сапқыз бар сағында. Сонан берілі ұлттыра. Басқа бірін мүгілі тұтынмайым мен анан. Тауықларға бермейм, қазларға бермейм, хақлап қана тұтынам бол бойдайды. Оңғалы халдырмайбыз, бермейм, бір қайдала өзі хақланған, сол бойдай. Айырым керек, ол қайы бойдайлар бет неме саңны бола, ташлы бола, қилы бола, уақ бола, боз бола, әбіл матур. Соның үшін мен талқанғына неме құрмасқа хақлағымын. Талкан өчен бойдай кулланалар. Шулай ук хылы, арыш, арпа, хатта борсак менән кукуруздан да әзерләп була. Ләкин борынгыса ыстын талкандың тәмен бойдай бирә. Талкан өчен таза, ире, яңы уңыш бойдайын һайлайлар. Сүп-сардан, вак таш комдан, тупрактан тазарталар. Буның өчен кат-кат елгәрәләр. Талкан аш булһын өчен айруса ентикле осталык, тәмен һәм самаһын белү кирәк икән. Билдәле талкан яһаучы Файза Зиннәт кызы Булатова Баймак районы Әбделкәрим авылында яшәй. Курмас кура торганлар. Без бала сактан ошо курмас ашап үстек. Курмасты кәсебезгә алып ашай торганлык. Бүрен балалар сон үстү бит инде. Тазартылган һәм елгәрелгән ашлыкты казанда яки табала куралар. Казанды майлап тормайдар, яхшылап кыздыралар һәм бойдай тигез курылган өчен бер туктаусыз болгатып торалар. Шулай инде безнең эш курмас. Бүрттер фәлән тормайһыгыз? Я, бүрттер унасар була бит. Ул азактан хулый. Бүрттермәйбез. Үзе бүртә ул. Үзе бүртә, үзе матурлана. Ризык, бер туклыклы ризык бит ул. Угыс вакытында муксайга халып, угыс бай адатларга бергәннәр, угыска муксайга халып. Шул барып ашап кәсәне алып ашап бергәннәр инде. Анда бөтәле киналарга сахибәт түгелдер инде. Курылган бойдай курмас дип йөртелә. Курмас ул үзе бер ризык, башкорттың милли аш түре. Хәзер була. Хәзер көтәй башлана. Тимер мискә суга капкасына тимер. Унда гына хаклай. Уга тимер бизе. Хәзер булып килә. Агара башлай шуны ярылып. Каралы сат булган микән. Булдымы? Була. Була, хәзер. Бер кургала. Табакта алып бер. Табакта алып бер. Мынанда төкөт. Акчатмы? Булмады май саумайынды. Эми гайда мазык булмаган. Хәзер булды. Булдымы? Сен беләң инде курмас. Хәзер алабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Имен һау. Урып ашырга язган. Курмас бик файдалы, ашкаданды эшләтә, исәктәрде тазарта, тештәрде ныгыта. Курмас курып алгас, казан ярылмас өчен тавык куябыз. Булды, хәзер җибу балам. Әлдә һин бар әле дөньяла. Әйдә. Бабайлар лыкатылды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Булган курмасымды яйып салам. Матур итеп халкыная. Кара анан ише. Менә гарәбет ише бuna. Ул ярып тора. Кияү егетенең усына курмас салып та караганнар, кыздырып, буның түземлеге бармы, юкмы икәнен шунан да белгәннәр бит инде. Яшьләре тәмле курмасты килеп кинәк шуның ескәп кенә тиултырга генеләү. Борынгы заман буханы безнең курмас бар. Без авылда бәҗәсе бай булыр идек. Кулды яндыра тибез, кулды яндыра халырыза булырдык без борын. Курмас bizde
Keşitken ошо курмас бит инде. Хәзер яйып алдык, халкынайга талкан итеп тартабыз. Бар, әйе, ашап карагалар кәнне. Айваз каяс килегелер алып. Оксаган микән? Тешегез Кәнне. битәр микән? Бу кеш юк. Я, тәмле булдымы? Тәмле булды. Айваз каяс тәмле була, менә ошоны алып кесәгезгә алып ашагыз. Касәйемдән курмасы, тәмле бит әле дип ашай башлап йөреп атыгыз. Кайткас атаңа һөйләр. Атаң курмас ашаныңмы? Катсак курмас курдымы? Илеп атайындарга куруп бирә торган апайындарга. Кесәләрне алып торып китәр ине, кыргар шуны ашар ине, шуны кесәендә калган курмасына илеп куялар. Киемнәрнең кесәһен сыска тишеп бетә торган. Курмас ашай бит. Шуны улар мине әлләп ничек курмасыгыз ашап бетмәйгә дип. Шулай кызыкларына торган. Без ошо курмас белән яшәнек балам. Әлекәй сакта, бала сакта. Курмас безне күп неменең аслыктан коткарды инде, Аллага шөкер. Әйткәндәй булмаган. Ошо яшькә тиким яшәйбез. Менә хәзер курмас, минең курган курмасты кадерен белеп, ашап киләсәктә кәләш алһагыз, Аллага килен алһагыз. Шула хәтта картәсәем, курмас кура торганы безгә курмас кура ашат. Ашат дип кәләшегезгә әйттерегез, яраймы? Без булмаспыз. Минем бәпәйләрем сәпти. Уңганнарым минем була, ата-ананың ярдәмчылары. Evet, alığız, kuvvet alığız, kәсәгезгә алып ашагыз. Курмас һуыңгас, оста уны ашлык ваклагыстан дробилканан үткәрә. Азак таш тирмәндә тарта. Талкан аны берничә төрле була. Эре, уртаса һәм уак он. Һәр төренең үз көче, шифаһы һәм кулланышы. Эре тарттырылганы ашка, йөрәгә, буткага бара. Уртасы әрлектәге курмас оны. Десерт ашы була торган баллы я майлы талканга ярай. Уак тарттырылгандан ода хаклана торган талкан яһала. Хәзер 1 минут. Hindabel. Selikana. Ahora. Талкан. Күстәнәс. Күстәнәс талкан. Ярар, әзер талканым бар, тукта, әзер талканды биреп берәк. Күстәнәс алып барып йөрегез. Эшләгәнне кабалангас, шулай була инде. Менә күстәнәс. Әзер. Әсә талканды битәр шамакта, шуга Хиндикәшләргә талкан бик охшай бит инде. Ярар, хәерле юл. Беркәсәктә Хайдар агайма көлеп талкан артып айнык. Тегән Әлифәйне дин талканды тәмле була торган. Талкан менән үстегез инде, хурмас менән мин барда талкан ашап кылыгыз әле. Ярайсы алып торгыз. Ярай. Юлга калынабыз. Сәлам әйтегез, көйтеп хәерле юл. Имин һәлеп кайтыгыз, Аллаһ ята. Талканды туйга, улы аш мәҗлесенә, һаван туй табындарына мотлак әзерләйдер. Бигрәк тә ул һаулык хаклау өчен, сәламәтлекте ныгыту өчен кирәк була. Гомумән аш төрләндерү өчен генә түгел, аш үткәрү өчен кирәк ул талкан. Талкан, шәкәр, каймак, или май. Шуларды бергә бутайһың. Бергә бутарысын иң беренче каймак талам. Ягына тарткайным, үтәгә халам. Каймактың күләменә карап талкан халабыз. Талкан халып торам, самалап болгайым. Самалап болгайым да үзенең кимәленә yetkәнсе Талканды таскау яки камырын басу. Талкан онына кәрәгенсә ак май яки каймак, бал яки шәкәр кушып, камыр итеп бергә басалар яки булгаталар. Кайсак шәкәр урынына йөдем сәтләүк халалар. Болгайым үзенең узак булгаһың тәмле була. Күп эшләргә, күп танскарга кирәк. Күп танскамаһың алып тора. Булган булмаганын талкандан кул хидәенде, хидеп тора. Башкортстанда талкан ифрат танһык, файдалы милли ризыктар менән бергә магазиндарда сатыла. Үфе, Баймак, Иен сура осталары талканды республика бренды кимәленә күтәрде.
Һәм талкан милләтебезнең һаулыгына хезмәт итә торган ризык икәнен һәркем белә. Ултырта бараһың. Кил. Менә эшләрем кара. Уксаймы, уксамаймы? Ултыр. Кәмне була. Кемне булганмы? Hadi talkanlıp sever. İsteyse ekmesi. Şimdi armanın. Asıkmanın. Kiuta kıçayım. Asıkmanın mı? Yok. Asa yaratın. Kana uyum desip koyamel. Bismillahirrahmanirrahim. Bana aşık. Gelin de yutup koyma. Nerede? Yok. Bu tirmen benim ulatayımdan kalgan tirmen. Ulatayımdan atağı Rahimyan Qartatayım mərhumdan tirməni. Ulatayım məndə tuqqan higdə sel tuğan. Mən toy tuqqan biçin sel öldü. Ulatayım ölgəyinə barıb mən özü əsəyim alıb qaytqan. Əsəyimdə ultrayın. Əsəyim mərhum boğaz. Mən alıb qaytdım. Mən əsəyimdən mərhum boğanına bu yıl 30 yıl haqlayım. Tişləri bütüb gitken. Mana tişləvsi kişi yox. Elək tişləy turğayında. Баймак районы Әбделкәрим авылында яшәгән Файза Зиннәт кызы Булатова күк осталарыбыз хаклаган һәм әзерләгән милли ашыбыз талкан. Ул Һабантуйдар һыйында, байрам өстәлләрендә генә түгел, һәрберебезнең көндәлек ашы була ала.